Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Операциядан соң тернәкләнү кирәк. Бик нык ярдәм итә, ни өчен дигәндә, миңа инә кадау рефлексия терапия диләр инде, аннан соң массажлар ясадылар. Ни өчен мондый ярдәмне һәр кешегә күрсәтә алмыйлар? Бу хакта Фәйрүзә Мәҗитова. Кисәтүсез агуланган басу бал кыртларын үтерә. Мамадыш районының Пятилетка авылында ни өчен күпләп бал кыртлары үлә? Айзат Шаймардан. Яшьләрнеке яшьләрчә. Кипит жизнь постоянно. Я только вечерами успеваю спросить, а кто сегодня эта толпа? Яңа министрлык беренче туган көнен ничек каршылый һәм нинди планнар белән яши? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Аның исе бал кыртларын гына җәлеп итми. Бик матур кыр. Чәчәкләре матур. Социаль шелтәрләрне шәмәхә кырларда төшкән фотолар тутырды. Фацилия чәчәге халыкны нәрсә белән җәлеп иткәнен Рания Абдрахманова белә. Юллар сыйфатлы да, куркынычсыз да булырга тиеш, ләкин моның өчен башкарыласы эшләр күп. Бүген бу хакта Мәскәүдә Владимир Путин җитәкчелегендә узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Россиянең дәүләт советы утырышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Республикада илкүләм проект ничек тормышка ашырыла? Кремльдә юллар белән бәйле тагын ниләр турында сөйләштеләр? Илдар Сафиуллин дәвам итә. Федераль дәрәҗәдәге трассаларның сыйфаты транспортта йөрүчеләр өчен чагыштырмача канәгатьләндерерлек булса да, төбәкләр карамагындагы юллар күпчелек очракта тиешле таләпләргә җавап бирмәй. Кыскасы, юл газабы, гүр газабы дигән сүзләр әле күп төбәкләрдә үз көчендә. Бу хакта бүген Россия президенты Владимир Путин да искәртте. Регионального значения по-прежнему не дотягивает даже до половины. Для достижения системных перемен в дорожном хозяйстве каждому региону в ближайшее время необходимо разработать и принять соответствующую программу. И не декларативную, а реалистичную, рассчитанную на период не менее чем до 2024 года. Булай эшләгәндә юл төзүчеләргә алдагы эш планын күзаллап, чыдамлы техника сатып алырга, юл төзү материалларын тупларга, белгечләр җәлеп итәргә, яңа технологияләр үзләштерергә мөмкин булачак. Татарстанда сыйфатлы һәм куркынычсыз автомобиль юллары ил күләмендәге проект буенча 205 километр юл тәртипкә китереләчәк. Республикада 3 юнәлештә эш алып барыла. Казан, Чаллы һәм Түбәнкама агломерацияләре. Шулай ук халык өчен әһәмиятле булган социаль объектларда. Бүген Татарстанда 91 объектта төзекләндерү эше алып баралар. Моннан тыш юл төзелешенең бәясен билгеләү дә катлаулы мәсьәләләрнең берсе булып кала. Бүгенге җыелышта Владимир Путин бу сорауга игътибар итәргә кушты. Подрядчики зачастую выходят на конкурс, где заведомо занижены цены на битум, асфальт, асфальтобетон, щебень, другие материалы. Поэтому компании либо вовсе отказываются от таких подрядов, либо, как им заблагорассудится и как удается, выкручиваются, что негативно сказывается и на качестве дорог, и на сроках выполнения. Юл читләренә куелучы камералар турында да кискен фикер яңгырады. Президент әйткәнчә, күзәтү җайланмалары автомобиль йөртүчеләрдән штраф рәвешендә акча җыю өчен түгел, куркыныч юл участокларында иминлекне булдыру өчен куелырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Без алда күрсәтәчәк материалда юл куркынычсызлыгы турында. Лаиш районындагы Фацилия бу көннәрдә үзенә меңләгән кешене җәлеп итә. Монда фотога төшәбез дип машина йөртүчеләр юлда транспорт бөкеләре китереп чыгара. Кичә шушы урында бер кыз машина астына эләгә. Аны коткара алмыйлар. Матурлык һәм куркынычсызлык турында Рания Абдрахманова. Әлеге чәчәкләрнең төсе генә түгел, исе дә халыкны барган юлыннан борылып бу кырга төшергә тәрә. Фацилия белән фотолар социаль шелтәрләрдә тарала. Казан юлынан кайтып барганда, карыйбыз дөнья хәлле халык монда бу бик матур кырда. Без дә уйладык төшәргә. Бик матур кыр. Чәчәкләре матур. Бу юлдан йөрибез гомер буена инде 30 елдан артык. Мондай кырны беренче тапкыр күрәбез. Я не так давно занимаюсь фотографией. Мин әле фотога төшерү белән күптән түгел генә шөгыльләнә башладым. Моның өчен табигатьтән дә матур урын юктыр. Былтыр 30 гектар утырткан булсалар, быел 300. Әлеге кырлар Татарстанның авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институты кул астында. Фацилияны нигездә бал кыртлары өчен үстерәләр. 1 гектардан кырдан 160 литр бал алына. Бу тармакта ул юкедән соң 2нче урында. Чәчәкнең файдасы ул гына түгел.
Второе ее назначение. Икенче файдасы ул кырдагы туфракны яхшырту өчен кирәк сидераль культура, ягъни җирнең уңдырышлыгын арттыру өчен кулланыла торган махсус төр. Тик халыкның бу чәчәкләргә карата булган мәхәббәтенә бөтен кешедә теләктәшлек белдермим. Социаль шелтәрләрдә менә мондый шәрехләрдә җитерлек. Чәчәкләрне эзләләрдә ташлап калдыралар. Балаларын җитәкләгән әниләр чәчәкләр өчен юлны ярамаган урында аркылы чыга. Әле кичә генә бу урында чәчәк бәйләме тотып юлны аркылы чыгып баручы хатынны машина бердергән. Сәгатенә 70 чакрым. Зур Кабан белән Сакура авыллары арасындагы юлны бары тик менә шушындый тизлек белән генә узырга ярый. Җәяүлеләр өчен бер каяда юл билгесе дә, тамгасы да, урыны да юк. Димәк, юлның бер ягыннан икенче ягына җәяү чабып чыгарга ярамый. Согласно Җәяүләр өчен юлны аркылы чыгу урыны булмаган очракта тротуар һәм юл кырыеннан каршы якка туп-туры чыгарга кирәк. Автомобильләрне юл кырыенда калдырмаска киңәш итәләр монда. Янәшәдә генә махсус машина кую урыннары бар икән. Бу очракта гомереңне куркыныч астына куеп, юл аркылы чыгасы да булмый. Лаиш районыннан Рания Абдрахманов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруны дәвам итәбез. Казанның зур предприятиеләренә хәзер электр бирү туктатылмаячак. Бүген Шелтәр компаниясе инновацияле панстанцияны эшләтеп җибәрде. Ул 57 елга иске корылмага алмашка торгызыла. Оешмалардан тыш станция 20 меңгә якын фатирны да электр белән тәэмин итәчәк. Бу бәядә чагылыш тапмасмы? Безнең репортаж. Монда бөтен нәрсә автоматлашкан. Оператор барлык күрсәткечләрне компьютер экраныннан гына күзәтә. Моннан ук идарәдә итәләр. Это максимально удобно. Бик җайлы, кирәкле мәгълүматны күреп торабыз. Шуңа ниндидер төзексезлекләрне килеп чыгарга мөмкин булган җитешсезлекләрне без алдан белә алабыз. Димәк, авария була калса, төп кулланучаны сизмәячәктән, чөнки резервларга күчү тиз арада башкарыла. Техник белән киләнгән һәм эшләнелгән бүгенге менә шундый зур объектыбыз. Монда бернинди электрик та булмый. Бу үзеннән үзе автомат рәвештә менә любой үзенең решениесен кабул итә. 80% задействовано. Подстанцияның эше белән бүген Татарстан җитәкчелегендә таныштырдылар. Моннан Вахитов һәм Идел буе районнарында яшәүче 20 меңгә якын кеше электр белән тәэмин ителәчәк. Позволяет обеспечить надежным электроснабжением крупные предприятия, такие как Метис Косметикс, Мелита, тяговые подстанции, метроэлектротрансы. Ну и открывает большой резерв для новых подключений. Әлеге подстанция Казанда төзелгән ябык төрдәге 8нче кырылма. Барлык җайланмалар да шушы бинаның эчендә урнашкан. Шуңа күрә ул әйләнә тирәне пычратмый һәм күрше тирәдә яшәүчеләргә тавышы да ишетелми. Димәк, кымачауламый. Корылманың яңа булуы бәяләргә йогынты ясамаячак диләр. Бәясе подстанцияның тарифта население içinde, халыклар içinde, юридический предприятиеләр içinde үзгәрүгә китермәячәк. Безнең тарифный комитет белән инде утвержденный тариф ушул калачак. Шелтер компаниясе бүген 2018 елгы эшчәнлегенә нәтиҗәдә ясады. Җыелышта акционерлар киләчәккә планнар турында сөйләште. Әйтик, порт станциясе төзелеше Татарстан энергетиклары өчен мондый беренче тәҗрибә иде. Якын киләчәктә Казанның Азина микрорайонында да шундый тагын бер объект сафка басырга тиеш. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Җәй уртасында сусыз калганнар бүген Баулыда су җитмәү сәбәпле гадәттән тыш хәл игълан ителде. Тәэмин итү мәсьәләсе шәһәрдә бик кискен тора ди җитәкчелек. 20 июньдә Миңнегул су скважинасында төп насос ватыла. Ул тәүлегенә 100 кубометрга чаклы су чыгара торган була. Нефтьчеләр ярдәме белән вакытлыча башка насосны кушалар, әмма ул гына хәлне яхшырта алмый. Иволга җәйге лагерендә хәл иң катлаулысы. Хәзер шәһәргә чыга торган һәм көнкүреш өчен су китерәләр. Элекеге скважиналарны төзекләндерергә кирәк ди түрәләр. Наш водоканал. Безнең водоканал әлегә зыянга эшли. Сез беләсез, акча җитмәй. Быел без район бюджетыннан да акчалар бүлеп бирдек. Вазгыятьне контрольдә тотабыз. Көненә 4 тапкыр җыелып киңәшләшәбез. Төрле компанияларга мөрәҗәгать итәбез. Алар ярдәм итәргә, насосны ремонтларга әзерләр. Мамадышта исә умартачылар үзләренә килгән зыянны саный. Ул берничә миллион сумга җитәргә мөмкин. Бу көннәрдә монда оялары белән бал кортлары үлә. Халык күршедәге рапс басуын агуладылар дип бара. Моны җирле агрономнар да яшерми. Янәсе, алдан кисәткәннәр. Тик ни өчен бу хәбәрне умартачылар белми кала? Айзат Шаймарданов репортажы. Это вот только перед летком. Видите, перед летком только сколько. Үле бал кортларын Владимир учы белән җыя. Исән кортлар инде биредә бик аз калган. Вот в эту субботу я пришел на пасеку. Агулангандыр дип уйламадым да, чөнки алдан бернинди кисәтү дә булмады. Аннары агрономга шалтыраттым. Ул рап шәшәк отмаганга алдан кисәтүсез эшкәрттек диде. Пятилетка авылында барлык умарталарга да зыян килгән диләр. Бу елдан уңыш та көтеп булмый. Но в прошлом году меду продали, на 110 тысяч меду продали. Авыл халкы фаразлавынча, нәкъ менә шушы басуда бал кортлары
агуланган булуы ихтимал. Бу рапс әле күп дигәндә бер атна элек кенә чәчәк аткан. Гадәттә нәкъ шушыннан бал кортлары бал җыя. Ә биредә хәзер бал кортлары бөтенләй дә күренми диярлек. Дагвалар күп. Икенче тапкыр агулауны умартачылар хәтта телефонга да төшереп торган. Көпә көндез эшкәртте диялар, нәкъ бал кортлары очып йөргәндә. Солнце высоко стоит. Мамадыш районының умартачылык буенча инспекторы Радик Гыймазов та умарта тотучылар өчен борчылау үзенең дә 200 умартасына зыян килгән. Аның сүзләренчә, басуларны тыелган матдәләр белән эшкәртүләре ихтимал. Фосф белән биткән препаратлар кулландылар аларында басуда. Агрономның замы әйтте миңа шайтырып. Бу ярамыймы? Мондый препаратларны кулланырга басуда ярамый. Чөнки корт төшү белән корт үлә мондан. Бәк көчле препаратлар бу. Рапс чәчелгән әлеге җирләр АПК Прод программа агрохолдингы карамагында. Алар рапсны 3нче класслы препаратлар белән эшкәртүләрен, ләкин вакытында кисәтүләрен әйтә. Бу препарат тәкәр буенча вакытында кисәтелде. Алар алган кисәтте. Управление хәбәр итте, авыл советларына хәбәр иттеләр. Химические препараты, они подразделяются на 4 класса. Препаратлар 4 класска бүленә. Аларның 1нче, 2нче, 3нче классы кеше сәламәтлегенә куркыныч. Янәшәдәге умартачыларны алдан кисәтергә кирәк. Кисәтү булгач, ни өчен умартачылар бу хакта белми калган соң, ни өчен күпләп бал кортлары үлә? Алар иртән ни тапшырганда, отчет тапшырганда управлениегә, алар әйтәләр, шунда ситтерәбез дип. Аның белән генә булмый бит инде. Аны бит 3 көн алдан әйтергә тиешләр. Печатный изданиягә, гәҗитләргә. Мамадыш районының авыл хуҗалыгы идарәсе башлыгы бар да канун кушканча эшләнде дип саный. Аларга бишкәйне кортлары өчен монда рибат килгәндә. Ул шәһәрнең гектар җирне калдырып чәчкән калдырамы бит инде. Икенчеләрне анализлар итәләр, инде авыл җиттергәннәрме? Бал кортларының күпләп үлүенең сәбәбен экспертиза күрсәтә алыр иде, ләкин умартачылар бу эшкә алынырга әзер түгел. Суд практикасында умартачылар нигездә оттырып килә. Мамадыш районыннан Айзат Шаймарданов, Андрей Сендальцев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Яшьләрнеке яшьләрчә. Кипит жизнь постоянно, я только вечерами успеваю спросить, а кто сегодня эта толпа? Яңа министрлык беренче туган көнен ничек каршылый һәм нинди планнар белән яши? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Киштәләрдә зур күкрәкле татар кызлары. Казан үзәгендә сатылучы сувенирлар халыкта шау-шу уятты. Айзат Шаймардан. Бүген Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә су спорты төрләре буенча Халыкара федерацияның башкарма директоры Корнел Маркулеску белән очрашты. Сүз безнең республиканың ФИНА белән хезмәттәшлеге турында бара. Шул исәптән уртак проектларны тормышка ашыру буенча да. Казанда хәзер су спорты үзәге бар, анда йөзүчеләр һәм суга сикерүчеләр күнекмәләр ала, алар дөнья чемпионатына әзерләнә. Калфаклы, зур күкрәкле татар кызлары сәүдә киштәләрендә, туристлар күз алдында. Сүз шундый сувенирлар турында. Аларны янәсе Казан үзәгендә саталар. Интернетта шундый фотолар зур шау-шу уятты. Янәсе саф татар кызларын бу мыскыл итә. Татарстанның халык һөнәрчелеге һәм кәсепчелек үзәге сувенирлар сату өлкәсен хөкүмәткә контрольгә алырга чакырды. Базар шартларында бу мөмкин хәлме? Айзат Шаймарданов. Менә ул шау-шу тудырган сувенир калфаклы һәм зур күкрәкле татар кызы. Артында магнит та бар, суыткычка да элеп куярга мөмкин. Шахсан бу миндә көлке хисләре генә уята. Менә җәмгыятьнең консерватив өлеше үзен мыскылланган кебек хис итә. Әлеге сувенир рәсемен социаль челтәргә салганнар, шуннан ул телефоннан телефонга күчә. Янәсе Казан Кремлендә саталар. Бүген монда әлеге мәгълүматны фейк, ягъни ялган дип белдерделәр. Администрация Кремля и в том числе Казан Кремлендә бу сувенир сатылмый, я башка урыннарга килгәндә без бит ирекле базарда яшибез, кешеләр бизнес белән шөгыльләнә, без аларның ассортимент сәясәтенә тыкшына алмыйбыз. Аның каравы, без бу зур күкрәкле кызны Кирмән янәшәсендә Кремль урамындагы Код Казанский сувенирлар кибетендә таптык. Специально так парни делают. Монда аларны 20 ел инде сатабыз диләр. Ну, у нас не хватает немножко юмора в жизни. Безнең тормышта юмор җитми, моңа да шулай карарга кирәк. Мондый сувенирларны шәү безнең идея, эскизларын ясап эшләттердек. данная Сувенирның татар халкына бернинди мөнәсәбәте дә юк, бернинди милилек күрсәтелмәгән һәм популяр була да алмаячак. Ничен шау-шу тудырганын һич аңлый алмыйм. Күпчелек бу сыннарны татар кызлары мыскыллау дип яза. Без сораштырган кешеләр төрле фикердә булып чыкты. молодежи, я думаю, понравится, интересно. Шундый кеше ни буламы, татар буламы? Татар кызлары шундый буламы инде, Олама. Ни өчен? Ну,
татарларда все-таки, мне кажется, ямсыз. Многие мужчины любят именно таких женщин, поэтому я думаю, что неплохо. Башка кибетләр мондай сувенирлар куярга җөрьәт итмәгән курчаклар татар кызлары монда оялчан һәм күкрәкләрен яшергән. Те куклы, которые вы видите, тех кукол, которые вы показали, у нас нет. И вот эту вот тонкую грань нужно, конечно, стараться соблюдать. Ирекле базар шартларында кем нәрсә теләй шуны сата ала, ләкин хөкүмәт дәрәҗәсендә контроль булырга тиеш дип саныйлар профессиональ һөнәрчелек белән шөгыльләнүчеләр. Стоит, наверное, принять нам постановление. Татарстан хөкүмәтендә карар кабул итәргә кирәк. Безнең һөнәрчелек һәм кәсепчелек үзәге сувенирларын сатуга чыгарырга киңәш бирә алыр иде. Менә Европада, Италия, Бавариядә бу кануни рәвештә җитди контрольгә алынган. Сувенирлар тирәсендә моңа кадәр да зур шау-шу туган иде. 2 ел элек Шүрәле белән суанасы төшкән эротик рәсемле букчалар сатылды. Җәмәгатьчелек гаҗәпләнде, прокуратура тикшерде. Нәтиҗәдә татар Кама Сутрасы рәсеме киштәләрдән алынды. Шундый хәл күптән түгел булды. Башкорт карикатуристы калфак кигән фахиша кызлар кулына чәкчәк тоттырды. Шау-шу зурга киткәч, рәссам гафу үтенде. Бу юлы да зур күкрәкле татар кызлары мәсьәләсе тирәнгә кермәс дип ышанасы килә. Айза Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Эмиль Хөснетдинов Кремль диварлары янәшәсендә Казанча Италия төзи. Бу проектның нечкәлекләре турында Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстанда сайлау мәшәкатьләре башлана. Бүген Бердәм Россия партиясе Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар исемлеген теркәү өчен кирәкле документларның үзәк сайлау комиссиясенә тапшырды. Исемлекне раслыйлармы, юкмы, комиссия карарны 3 көн эчендә кабул итәргә тиеш. Гөлназ Сайфетдинова фамилияләргә дә күз салды. Партиянең бу кампаниягә ничек әзерләнүен дә сорады. Бердәм Россиянең исемлегендә 56 кеше. Бу Бердәм сайлау округы буенча. Шуларның 22-се Дәүләт Советының хәзерге депутатлары. Исемлек алдан тавыш бирүдә җиңгән кандидатлардан тора. Нәтиҗәдә моңа кадәр сайлауда катнашмаган яңа кешеләр барлыкка килде. Наш список. Безнең бүген тапшырыла торган исемлектәге кешеләр, шулай ук бер мандатлы округ буенча кандидатлар, алар өчен республиканың 400 меңнән артык халкы тавыш бирде. Бу ачык процедура иде. Исемлекнең беренче эшлегендә Фәрит Мөхәммәтшин, КамАЗ-Мастер командасы җитәкчесе Владимир Щагин һәм Полилингваль балалар бакчасы шелтәрен булдыручы Альбина Насырова. Сайлау кампаниясенә төп бурычларны Бердәм Россиялеләр партия конференциясендә игълан итте. Все сильные стороны нашей партии, сплоченность и единство партийных рядов, компетентность и профессионализм кадров должны быть направлены на реализацию главного принципа «все для людей». Ул кампанияны актив, ачык һәм гадел уздыру. Максимально дойти до самого большого количества наших избирателей. Һәр сайлаучыга барып җитәргә исәплибез. Без оештыра торган чаралар, очрашулар аша моңа ирешербез дип уйлыйм. Сайлаучы кандидат белән күзгә күзмә, телефон ашамы, социаль челтәр аша булсынны аралашып, соравын биреп, гызырын җиткерә алачак. Һәр кандидат сайлаучылар белән эшләү буенча шәхси җаваплы. Кандидатлар исемлеген раслау турындагы карарны үзәк сайлау комиссиясе 3 көн эчендә кабул итәргә тиеш. Шуннан соң партияның махсус сайлау счеты ачылып, теркәлү процедурасы башланачак. Агитация эшен Бердәм Россиядән кандидатлар инде бүгеннән алып бара ала. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанлылар операциядән соң тернәкләнү үзәкләренә эләгә алмый, кайберләренә тиешле дарулар килеп җитми. Бүген Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты утырышында югары технологияле медицина ярдәме алганнан соң авыруларны дәвалау проблемалары турында сүз барды. Медицина үзәкләре арасында җайга салынган система булмаганлыктан авыруны кабул итмичә йөртәләр. Фәрүзә Мәҗитова җыелыштагы проблемаларын тыңлады һәм сырхауханәдәге шартларны үзе барып күрде. Александр Крылов 3 инсульт кичергән, йота алмый башлаган тотлыга. Хәзер Казанның 7-нче хастаханәсендәге тернәкләнү үзәгендә дәвалана. Восстанавливает функцию глотания. Монда яңадан йотарга өйрәттеләр. Төз басып йөрү өчен төрле аппаратларда шөгыльләнәм. Инсульт, арка мие, баш миенә операция кичерүчеләр менә шу тернәкләнү үзәгенә эләгә. Монда 3 атнадан 3 айга кадәр дәваланалар. Монда барлык төрле медицина җиһазы бар. Әйтик, бу тренажерларда селкенми торган куллар да хәрәкәтләнә башлый. Монда йөрмәүче аяклар да йөри ала. Рефлексотерапия диләр инде аны, аннан соң массажлар ясадылар, һәм дә менә монда лечебный физкультура белән шөгыльләнәм. Тик Дәүләт Советындагы киңәшмәдә йөреп тә медицина ярдәме ала алмаган очракларны китерделәр. Андый авырулар аптырагач депутатларга килә. Сегодня поликлиники. Табиблар кабул итми, сезне безгә язарга тиеш түгел иделәр дип кире боралар, халыктан шундый мөрәҗәгатьләр килә. В РКБ сделали операцию по онкологической части. РКБда онкология буенча операция ясаганнар һәм шуннан соң онкодиспансерга җибәргәннәр, авыру үзенә тиешле табибка керә алмыйча атналар буе йөри. Мондый очракларны фаш итеп теркәп барырга кирәк ди депутатлар. Чөнки бүген шартлар бар. Республиканың 15 үзәгендә югары технологияле медицина ярдәме күрсәтелә. Һәрберсенә берничә район беркетелгән. Димәк, бар
кеше дә ярдәмне алырга тиеш. К сожалению, сегодня участковая сеть Югары медицина үзәкләрендә дәвалану мөһим, чөнки районнардагы участок хастаханәләрендә еш кына кардиологлар да юк, терапевтлар да җитми. Операциядән соң кешене ничек иртәрәк дәвалый башлыйбыз, шул кадәр нәтиҗәсе яхшырак була. Еш кына операциядән соң язылган даруны табиблар 3 айдан соң туктата диләр. Арча еллар буена эшәргә кирәк булса да, еш кына авырулар социаль пакеттан баш тартып та дарусыз кала. Бу мәсьәләләрне тәртипкә салу буенча комитет сәламәтлек саклау министрлыгы белән алга таба да эшне дәвам иттерергә карар кылды. Феруза Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. 14-30. Вакыт түгел яшьләр эшләре министрлыгының яңа проекты бу. Ягъни алар 14-тән алып 30 яшькәчә һәркемне тыңларга һәм ярдәм итәргә әзер. Балаларга җәйге лагерь, гаиләләргә торак. Бүген министр еллык эшкә нәтиҗә ясап, киләчәккә планнары белән уртаклашты. Очрашудан Рәмзилә Гафиятуллина. Эшләмин Арчада. Нәрсәдер эшләмәгән кемдер гаепле, ләкин районнардагы яшьләр учаклар инде сүнеп бара иде. Булганнарында да укучылар гына шөгыльләнә. Югыйсә анда бит өлкәнрәкләрне дә тупларга була һәм кирәк тә. Министр үрнәккә Әлмәт районын китерә. Запустили проект, когда мамы приходят туда вот на эти лекции, на какой-то час шейпинга, ребенок в соседнем помещении имеет возможность, пока педагог с ним занимается. Яшьләр үзәге Татарстанның 20 районында ачылган. Хәзер аларда тормыш җанланып килә. Балалар өчен ял йортларында яңарта башладылар. Республика күләм программа киләсе 2-3 ел эчендә бөтен лагерьларны ремонтлау максатын күздә тота. Андагы шартлар гына түгел, эчтәлек тә яңарачак. Очрашу урыны күпер астында. Миллениум тирәсендәге буш җирләрне егет-кызлар инде күптән үз итте. Киләчәктә аны рәсми рәвештә яшьләрне кийтмәкчеләр. Күптән түгел мәгълүмат чараларында проектны рәсмиләштерү белән проблемалар туган дигән хәбәр таралган иде. Бүген исә министр бу сүзләрне кире какты. Биредә һичшиксез яшьләр мәйданы булачак, ләкин кайчан әлегә төгәл билгеле түгел. Киләчәк яшьләр кулында очрашуда моңа кат-кат басым ясадылар. Август айыннан яңа проект старт ала. Анда катнашучылар үзләрен парламентарий буларак сыный алачак. Он диджей может быть. Мы хотим сформировать молодежный парламент из по-настоящему молодых, активных и представляющих серьезную целевую аудиторию людей. Хәзер министрлык яңа кадрлар әзерләү хакында баш вата. Сәләтле яшьләрне яхшы хезмәт хакы белән җәлеп итәргә җыеналар. Моңа кадәр тармакта аена уртача 21 мең сум алып эшләсәләр, июльдән аның күләме 11 меңгә арта. Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Башкалада 6000 мәктәп укучысы өчен чыгарылыш кичәсе уза. Казан арена каршындагы мәйданда җыр һәм биюгә меңләгән мәктәп укучылары кушылды. Бәйрәм концертында танылган җырчылар Слава, Слэм, Волга төркеме һәм башка артистлар чыгыш ясый. Сегодня являетесь уже нашей гордостью, гордостью республики. В этом году уровень качества знаний выпускников превысил все наблюдаемые предыдущие периоды. С этим я вас поздравляю. Благодарю от вашего имени и от нашего тоже ваших педагогов. Университетка кирергә, аннан соң специальностьты алырга да эшләргә инде. Кем булырга хыялланасың? Кем булырга кайсы уку йортына дип әйтик? Энергетикка кирергә. Болай гына үтмәгән, без яңа дуслар таптык, бик каты кызыклы кешеләрне күрдек бит инде шул. Бу минутларда Казан арена стадионында бәйрәм әле дәвам итә. Ул 10-нчы яртыда бәйрәм салюты белән тәмамланачак. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торыштыруында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, кичләрегез матур үтсен. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер яңа акция игълан итә. Бары тик июнь аенда шкаф купыга заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта урыны белән яңгыр явуы көтелә. Температура 16 градус. Республикабызның кайбер районнарында яңгыр явачак. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Температура әллә ни үзгәрми. Төньяк көн
чыгышта да 18 градуска кадәр. Татарстанның төньягы, Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида шулай ук яңгыр явы көтелә. Атна ахырында яңгыр төшәр һәм көчле җил булады фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава. Температура әлләни үзгәрми. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көндезге сәгатьләрдә урыны белән бераз яңгыр явачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары әлләни үзгәрми. Температура 17 градус. Шулай ук искәртеп үтәргә кирәк, метеобәйле кешеләргә сәламәтлекләренә игътибарлы булырга киңәш итәр идек. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Биотек компаниясе төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дөньяга җиңел кара. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Доктор Оз федераль шелтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Урыны белән бераз яңгыр явачак. Температура 20 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы терекмеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 49%. Казанның чәчәк үстерүчеләре 26 һәм 27 июньдә Химиклар сараена чәчәк ярминкәсенә чакыра. Иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр утырту материаллары белән бергә белгечләрнең консультацияләрендә ишетергә мөмкин булачак.